Агымдагы елда язгы эшләре нәтиҗәсе буенча Зәй агрофирмасының Аксар җитештерү комплексы җиңүче дип табылды. Бу җиңүләр артында Татарстанның атказанган агрономы Раиф абый Вәлиевнең өлеше зур. Зур тәҗрибәгә ия, күпләргә остаз Раиф Гомәрович бүгенге көндә дә Зәй агрофирмасының Аксар җитештерү комплексы алга бүлекчәсендә агроном булып эшли. 80 яшьлек Раиф абый быел 58нче сезонын басуда, яшьләрне уздырып эшли ул. Төнне ятканда да, өйдә дәген, кайда гына булсаң да, шул басу турында уйлап, басу турында ничек эшләргә, ничек итәргә икән, уйлап йөрисең инде. Менә бу без бүген хәзерге вакытта шөгендә басуында, бу монда без 26 апрельдә чәчтек. 26 апрельдә менә шуннан чәчкәннән соң инде буларга әйбәтләп birinchi hem ikinci bugün bana üçüncü kat gibi şüphe karşı gibi şirkettek küzgülükte bik yaxşı etip bu vasolarga işketilip koyuldu. Kalini hem fosforlaşlamalar küzden katıp koyulgan idi. Azotlu yaşlamanı yazdan kattık. Şunun için bütün Dokukla maddeler gitkeş şunday motor bulup tişiriş aldık. Hadi şimdiki vegetatsiya vaqtında әйбәт кенә шешкән көннән бүгенге көнгә хәтле шундай ничек көткәннән дәгән яхшырак булып үсеп килә. Монда инде табигатьнең начар хәлләре килеп чыкмаса, уңыш әйбәт булачак. Әлеге бүлекчә быел да чәчүгә беренчеләрдән чыгып, эшне сыйфатлы итеп вакытында тәмамлады. Хуҗалыкта 828 гектарда көзге бодай, 757 гектар мәйданда чөгендер, туайым алганда бөртеклеләр 1951 гектар мәйдан тәшкил итә. Узган ел арпаның уңышы гектарыннан 49, көзге бодайының исә 55 центнер тирәсе булды. Агымдагы елда да хуҗалык зур уңышка өмет баглый. Раиф абый бу басуларны үзенең баласын караган шикелле карап үстерә инде. Гомер буе шушы басуда ничә еллар белгәннән бирле колхоз вакытында да иң беренче агроном шул булды инде районда. Хәзер безнең агрофирмада алдынгы урында һәр вакытта даган. Менә бу басулардан планлаштырылган безнең 50 центнер гектарнан уңыш алырга көтеп торабыз инде. 170 центнер булыр дип көтеп торабыз инде менә. Бүтән эшләре вакытында эшләнеп бара. Бу басуларның бөтенесе тукландырылган, сиргә каршы дарулар берилгән, барысы эшләнеп барыла. Раиф абый иң беренче иртә таңнан чыгып басуга килсәң, ул сөрөз юлда авторитеты механизаторлар алдында бик зур инде. Бөтенесе вожа иттеләр. Кеше белән эшләргә дә җиңел вожа иткәч. Бөтен гомер буе җыйган үзенең авторитет өстендә утырмый, һаман бүгендәген эшли, продолжать дәвам итә эшләвен. Бик таңгысыз инде иртәдән кичкә кадәр басуда менә бөтен басуны белеп тора, жаттан белә, бөтенесен. Номер басуларны жаттан белә, гектарын жаттан белә, бөтенесен. Раиф абый Минзәлә техникумын тәмамлагач, Алга колхозында өлкән агроном мелиоратор, агроном орлыкчы булып эшләп, баш агрономга кадәр күтәрелә. Алгалылар районда беренчеләрдән булып бертөкле культураларны интенсив технологияләр нигезендә игә, чөгендер эшкәртүдә француз технологиясын куллана. Кукурузны бертөккә үстерүдә дә беренче адымнар биредә ясала. Алга районда югары культуралы җир эшкәртүче, чәчүлек орлык җитештерүче хуҗалык булып исәпләнә. Һәркем белән уртак тел таба белгән, кырыс таләпчән агроном нәтиҗәле хезмәте белән колхоз һәм район җитәкчелеге ихтирамын казана. Берничә тапкыр авыл советы депутаты булып сайлана. Раиф абый бер кашан да үзенең сүзен югалтмады. Әллә инде җиллар булганда да бүтән кешеләр биткәндә дә Раиф абый колхозны үстереп барды. Иң яхшы колхозларның берсенә әйләндердек Зәйне. Бер кешене абыйжа итмәде. Кешедә икмәк булган, бүтән колхозларда икмәк булганда да бездә икмәк була иде, печәне була иде, бөтен әйбер була иде. Нәрсә әйтәм, иң яхшы чөгендерләр бездә булды, иң яхшы икмәкләр бездә булды, иң яхшы алга дип аталайды. Алга оны Зәйраны түгенә районга түгел, бөтен Татарстан белә иде. Раиф абыйны авылдашлары хөрмәт итә, гаиләдә яраткан әти, тормыш иптәше ул. Нәсима апа белән үзләре кебек тырыш ул-кызлар үстерделәр. Авыл уртасындагы Ташбулатта йортлары килпеп тора. Биниһая зур бакчасында яшелчә, җиләк-җимеш, бәрәңге кишәрекләре сузылып киткән. Сорты җиләкләре шау чәчәктә утыра. Раиф ага кыртчылык белән шөгыльләнергә дә вакыт таба. Кош-корт,
Тавык чебешләре аяк астында урала, бер корылмада исә үгез һәм сыерлары күши. Кыскасы, Вәлиевлар ихатасы йөреп чыккысыз күпләп терлек асрала. Без гаиләдә 4 бала үстек инде. Әти белән әни мин белә башлаганнан бирле мәктәпкә баргач тагын укытучылар сорагач, әтигез турында сорагач инде мин аны әйтә торган булганым, әтине мин иртән иртүк чыгып китә, кич бик соң кайта, күргәнем дә юк дип әйткәнем истә калган әле. Ул инде җир кешесе булсын дип йөри. Инде һәр вакытта дагы Алга колхозында агроном булып эшли башлаганнан бирле ул беренчелекне район буенча бирмәде. Гел менә Раиф абый җире, Раиф абыйның җирендә шул хаклы сетнер чигендер алдылар, шул хаклы көзге будай алдылар дип, иң югары уңышлар белән горурланып, әти белән горурланып яшәдек инде без. Ул инде безгә үзе дә яшьтән үк җир кешесе буларак, мин әле хәтерлим үземнең абый белән елда безгә эш бирә торган ел, көлтә җыя идек без. Шул көлтәләрне инде ул районга китә торган иде. Шуннан без инде кичкенә генә хезмәткә кала башладык. Хәтерлим әле мин ул акчаны җыеп, әби, мин инде синең туеңны күрә алмасын дип, әзрәк кенә акча эстәп, Восход мотоцикл алганым 89 елның 14 яшьтә. Каян шулай барысына да өлгерә икән. Йортларына кергәч, әлеге сорауга җавап та табылды. Раиф ага зал уртасындагы тренажерга менеп тә утырды. Нәсима апа исә иртән кыршау әйләндерә икән. Җир кешесе көчне әнә шулай гаиләсе, хуҗалыгыннан, тренажердан, басу кырлардан ала. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.